Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Сезнең белән бергә Резидә Хөсәенова Хозур ТВ каналында Тәмле булсын дигән тапшыруын алып барабыз. Һәм инде сезгә, әлбәттә, тәмле генә аш пешерәбез бүген. Уха дип атала ул. Аның өчен инде безгә Мин инде бүген шундый кызыл балык, горбуша балыгын алдым, бәрәңге, суган, кишер һәм менә шундый сырның шундый йомшак төрле сортын алдык. Мин инде алдан менә шулай Кукмара савытында пешерәбез бүген. Казанында менә мин инде шулпаны салып җибәрдем, шулпа мәкрен генә әзерләнә тора. Һәм инде табаны да кыздырырга куйдым. Хәзер без суган белән кишерне Кыздырабыз. Бисмилла рахман рахим, эшебезне иң беренче кишердән башлыйк әле. Кишерне инде э, шулай узурлап кисик әле, ул инде теге матур да булыр инде, э, шундый ашка ямьле чәчәк кебек ясыйбыз. Менә шундый. Бу менә бу шулай. Бу аның өчен э, кулланылмый инде, әлбәттә. Мин инде шулай нәрсә кулга җайлы, шуны тиз генә алам да, шунардан әзерләргә тырышам, сезгә күрсәтергә тырышам. Бу инде камыр ризыкларын шулай э, яшелчәләрне менә шундый йолдыз кебек кисер өчен. Менә безнең кишеребез әзер булды. Табага әз генә май салып җибәрәбез. Сыек май салсагыз да ярый, атлан май белән дә ярый. Һәм менә шулай мин аны озын түгәрәк иттереп турыйм. Һәм табага кыздырырга салам. Менә шулай, менә шулпабыз инде безнең кайный. Хәзер суганны да шулай вак итеп турап, кишер янына салып җибәрәбез. Менә шулай матур гына безнең суган белән кишеребез кызып тора. Һәм инде балыкны балыкның сиякләреннән аердым һәм шулай ук Тенкәсен, кабыгын да салдырдым. Кожасын дип әйтәбез инде. Һәм мин аны шулай бик вакламыйча гына шулпабызга салам. Менә инде Безнең кишер белән суганыбыз кызып тора. Менә балыгыбыз хәзер пешеп чыга. Без аны аннары соң алабыз инде, Алла бирса. Һәм безгә бәрәңге кирәк була. Ничек инде ул бәрәңге, балык шулпасы бәрәңгесез булсын ди. Һәм шакмаклап бәрәңгене дә салабыз. Балык бик тиз әзерләнә. Менә кайнап чыгуга балык әзер була. Э, без бит инде менә, әлбәттә, мин бу ризыкны, э, уханы пешереп карыйсым килде сезгә. Әлбәттә, менә бу әзрәк төрләндерәсем килде. Без анда шундый менә плавленный, эретелгән сырның йомшак сортын салабыз. Менә бик игътибар белән карап торыгыз әле. Сезгә бик ошар дип уйлыйм. Менә безнең балыгыбыз пеште. Без инде аны хәзер алып куябыз. Артык изәргә кирәкми. Менә ничек иттереп матур гына кисәкләр. Балыгыбыз пешеп чыкты. Хәзер инде бәрәңгебезне салабыз. Балык пешергән суга бәрәңгебезне салабыз. Мин инде янып китмәсен дип моны да турап, э, болгатып алам. Һәм тагын бер бәрәңге салыйк әле. Тозны мин инде ахырда гына өстим, һәрвакыттагыча. Хәзер бәрәңгенең пешкәнен көтеп торабыз. Менә инде безнең бәрәңгебез хәзер пешә тора, суганыбыз әзер булды. Һәм инде безгә яшел тәмләткечләр, укроп, петрушка һәм суган, яшел суган кирәк булыр. Без инде аны хәзер турап әзерләп куйыйк әле. Менә шундый тәмле уха булыр Алла бирса бүген. Кукмара казанында менә ничек иттереп Кукмара дип язып куелган безнең Татарстаныбызда шундый савыт-сабаларны, яхшы сыйфатлы савыт-сабаларны җиткерәләр, ясыйлар. Менә бик э, әфәрин аларга дип әйтәсем килә. Аның зур казаннары, зур казаннарында инде без Пылаулар пешерәбез ресторанда. Э, бик күп Кукмара табасы белән кулланам. Һәм инде безнең фирменный әле э, ризыгыбыз бар. Э, тәмле булсын дигән таба инде ул. Шундый нәкъ Кукмара табаларында без аларны һәрбер кешегә матур гына, тәмле генә пешереп әзерләп бирәбез. Шуңа күрә мин аны бик мактый алам. Күп кулландым инде. Менә сезнең белән дә шулай Бүлешәсем килә. Әллә нинди бәяле табалар алырга кирәкми, Кукмара табасы бик җайлы, бик уңайлы. Менә петрушка, укроп әз генә турадым. Һәм суган. Без аны инде әзерләп куйыйк әле. Без пешеп чыкканнан соң без аны өстәрбез, Алла бирса. Менә бәрәңгебез кайный инде безнең. Пешә. Менә шулай. Менә хәзер инде без бәрәңге янына суган белән кишерне салып җибәрәбез. Менә бу бәләкәе дә Кукмара табасы. Бик җайлы. Менә ничек иттереп безнең ухабыз пешә, Алла бирса. Менә инде безнең бәрәңгебез пешеп чыкты. Менә ничек матур шундый. Һәм инде без монда э, пешергән балыгыбызны өстәп җибәрәбез. Менә инде безнең иң кызыклы җире шундадыр дип уйлыйм бу уханың. Без шундый эретелгән сыр өстибез. Менә шулай. Тоз сибәбез инде хәзер. Борыч салабыз. Һәм кайнатып чыгарабыз. Менә инде студиябезгә тәмле исләрен чыгарып, безнең балык шулпасы ухабыз әзер булды. Менә сез аны карагыз әле. Шундый матур ул, шундый тәмле. Хәзер инде яшел тәмләткечләр салабыз. Лавр яфрагын алабыз. Опа. Менә шулай. Менә сезгә күренә микән, хөрмәтле тамашачыларым? Миңа инде бик тә матур булып шундый күренә. Һәм табынга бирәбез. Бисмилла рахман рахим. Бик тәмле, бик матур. Сыр белән балык ашы әзерләү өчен горбуша балыгы, ике бәрәңге, бер суган, бер кишер, 200 грамм эретелгән сыр кирәк. Менә, хөрмәтле тамашачыларым, балыктан әзерләнгән ашыбыз, уха ашы пешеп чыкты. Ашларыгыз тәмле булсын. Аллаһ биргән һәрбер көннең кадерен белик, шөкер итик, биргәненә рәхмәтле булыйк.